Yıldızlar her vakit kül ağırdır. Балалары үсіп біткен жұрттай жеңіл сулап, ипле қаралана. Мен ağır söz eytiler, unutular. Şula yaşi iki kaşıkmadan. Күтәрәмәссенау бирми диләр. Тик монысын түгел итәр. Бәхет телим. Yoksa o kerenju tuzan jiyaydı bir sandık. Yılına bir yazın aşması için biz yandırdık onu. Yandırdık. Tünü boyu kıtırdı jil. Tuktamadı. Zor şehirinin binaların urap koyalmadı. Dünya boylap sönüp barar. Halıklarda dostluk uşağı. Biz onun ilk sur fakrili, şen, brilyant taşları. Biz kişiye küp gerek miydi? Jegen urun pişken aş suı bir yılmayı, bir yağımlı karaş. Yürek seni kötken, sina itken iken yıllarım. Бәхет йокысызны тыңлап ятам, баламсыз. Яңа толқын проектынан шыққан икенче буын бу. Тагын бер тапкыр алкышлыйм. Хәлетнең шушы темага багышлавыбыз күпкә киткән кебек тоелгандыр, ләкин бүгенге менә депрессиядә мин йөрим, күңел төшенкелеге дигән яшәүчеләргә бераз хәлетнең елмаюы да иде, ягъни ирония да иде бу, аңласагыз. Һәм инде буны фильмларда кабул итәргә була. Ноябрь аенда үтеп чыккан шагыйрьләр бүген театрализованный тамаша, театраллаштырылган тамаша күрсәтелә. 3 блоктан торды. Беренчесе шундый депрессия, икенчесе төшенкелек, өченчесе шундый позитив ноктада бетергә булдык. Нидер яшәргә яңа бер өмет. Biz baribir biz turli ham шуңа күрә безгә урын бирү кирәк түгел минемчә. Безнең шигырьләрне Йолдыз апа сайлап алды. Шагыйрьләр башта сайлап алдылар һәм шуннан соң депрессия халәтендәгесен беренче, аннан соң инде яктылыкка шундыйрак шигырьләр яңгырады. Депрессиядан чыгу вакыты күрсәтелде. Чыгып беттек кебек. Хәзерге чарада гына балкырлар да аннары югалмаслармы? Аны күрергә кирәк, чөнки үзләрен интригалар балкыды, анда нисәгә булмады, төннәр монда да уздырдылар, анда актер йортында да инде теге язучылар союзында да ничәме. Бәлки моны татарча яшәмгә багышлап шул альбом яздырырбыз. Яңа дулкын егет кызлары белән инде. Сорадым инде алар, нинди шигырь кирәк. Мен әйтәм, ничек итеп